Сәлам дуслар, хәерле кичләр, хәерле көннәр һәм башка төрле көн вакытлары. 19 февраль көнне дөнья җәмәгатьчелеге халыкара китлар көнен билгеләп үтә. Чынлыкта исә бу дельфиннарның да бәйрәме, ләкин без бүген сезнең белән сөйләшәбез бары китлар турында гына. Китлар, кит-сыманнар төркеменә керүче диңгез имезүчеләре. Китлар бик эре хайваннар. Әйтик, зур үскән зәңгәр китның уртача буе 25 метр тирәсе була, ә аның авырлыгы 120 тоннага җитәргә мөмкин. Кем китларны балыклар белән бутый, зинһар өчен аларны рәнҗетмәгез, чөнки алар җылы канлы, балаларын сөт белән имезеп үстерүче, үпкә белән сулыш алучы хайваннар. Китларны бик озак еллар дәвамында аулаганнар. 20 гасыр башында исә аулау эше бик нык үсеп киткән. Шуңа күрә китларның саны кимегән. Аларны итләре өчендә, мыеклары өчендә, хәтта бавырлар өчендә аулаганнар. Шуңа күрә 1982 елда ау эше тулысынча тыела. Бу карар 86 елның 19 февралендә гамәлгә керә. Шуңа күрә бу көнне халыкара китларны һәм дельфиннарны яклау көне буларак искә алалар. Моннан тыш 20 июль көне шулай ук дельфиннарны һәм китларны яклау көне. Менә шулай, сау булыгыз.